Сәлем дуслар, минем исемем Фәридә, һәм бүген мин Айова башкаласы Димоенда. Күргәнегезчә, минем артта Капитолий, инглизчә Capital була, ягъни Америка Конгрессының төп җыела торган урыны. Әлеге Капитолий 100дән артык бүлмәне тәшкил итә, алар арасында Айова Сенаты, Iowa Senate һәм вәкилләр йорты House of Representatives урнашкан. Шулай ук Айова штатының төп функцияләрен үти торган кешеләрнең офислары да бар. Мәсәлән, прокурор, attorney, губернатор, governor, казначы, treasurer, аудитор, auditor. Аудитор ул түрәләрнең салымнарын дөрес куллануын тикшерә торган кешеләр. Һәм бу Капитолий бердән-бер 5 гөмбәзле Капитолий, гөмбәз инглизчә dome була. 29 төр мәрмәр белән бизәлгән, мәрмәр marble, 23 карат алтын белән капланган, алтын gold. Капитолий тирә-ягында төрле һәйкәлләр, monuments, мемориаллар, memorials, сыннар, statue бар. Һәм әлеге Капитолий иң шәп Капитолий исемлегенә кергән. Ә инде федераль Капитолий Вашингтонда урнашкан. Шуның белән дәрес тәмам, дуслар. Дәрес файдалы булгандыр дип ышанам. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.